Hörmətli dostlar, Unix konsertlar залының birinci rətində мен нишләп утыраммы? Бунда бара ретро җыр концерты һәм нәкъ менә тамаша кылып, әлеге концерттан ләззәтләнеп утырам. Чөнки әлеге концерт миңа үземнең балачак хатирәләрен уярта. Танылган җырчылар ретро җырларны башкара, элекеге җырлар барысы да бүген бер сәхнәдә. Кулымдагы грамм-пластинкада әлеге концертның алыштыргысыз атрибуты. Мин Ильяс Газизов, шоу-биз тапшыруы, исәнмесез? Хөрмәтләр, Мөнир Рахмаев сәхнәдә җырлады, дөресрәге җырлап кына түгел, әтеге биеде, силкенде, җигерде дә, монда җигереп чыкканда, мин аның костюмыннан тартып калдым. Ал исә җигереп китәдер. Белмим кая ашыга, әллә инде кайтырга җыена. Мөнир, син бушмы хәзер? Әйе, буш. Ара, Мөнир, ретро концерт диме? Әйе. Сиңа ничә яшь? 25. 25. Син минем кебек икән. Кара әле. Син ретро концертка синең нинди кагылышың бар? Син элекеге җырларны гомумән беләсеңме? Беләм, бик матур җырлар, оныта алмыйм. Кайту, бик әйбәт җырлар, менә шул җырларны беләм. Аннан соң туган тел әйбәт җыр. Сиңа ул җырларны, син аларны тыңлап үстеңме яисә кемдер өйрәттеме сиңа? Тыңлап үстем. Балачакта әби, бабай белән мине шул җырны өйрәттеләр җырларга. Әле дә менә шул җырны беләм. Туган тел, матур тел белән шундый. Син Илһам абый стильләре белән җырлыйсың. Әйе. Син яраткан ретро җырчың кем? Ретро җырчы. Миңа Сагыт Гыйбашев ошый. Сагыт Гыйбашев? Әйе, аның җырлары бик менә. Чөнки ул әниемнең туган көне җыры. Шул җыр бик әйбәт. Сез ел сайын әниегезгә радиодан котлау бирәсез һәм шул җырны бүләк итәсез. Әйе. Әниең синең нинди җырны яратканын, нинди җырны тыңларга ярата әниең? Әнием ярата инде менә Әлфия Залны бик ярата, аның җырлары бик әйбәт. Менә хәзер дә җырламый инде. Ул менә элекке җырлары бик әйбәт була. Аңлашылды. Ул сине тыңлыймы гомумән минем стресим? Тыңлый, әни мине тыңлый. Рәхәтләнеп машинада да, өйдә дә рәхәтләнеп тыңлыйлар әти белән. Нинди җырыңны бигрәк тә яратып тыңлыйлар? Яшьлек тавышы. Яшьлек күзләре. Менә шундый. Аңлашылды. Алар синең биюеңне яраталармы? Яраталар. Әни белән әйтәләр инде, улым, син әзрәк кенә матур гына сөйләш, матур гына бие, бик күп аякларыңны күтәрмә. Алар дөрес әйтәләр икән. Менә шулай әйтәләр. Син аларга нәрсә әйтәсең? Ярар әйтәм. Ярар ди дә, Мөнир үзенекен эшли. Ярар әйтәм дә, чыганда тагын шулны ясыйм. Яхшы. Син кара менә, сиңа булыр каядыр 40-50 яшь, аннары син ничек итеп сәхнәдә селкенәчәксең? Менә әле генә хәзер миңа бик хәзер ошый бик шундый классик җырлар. Менә хәзер мин башладым җырларга шул җырларны, менә Алла бирсә, менә үскәч 45 яшькә үскәч Алла бирсә шул җырларны җырлармын Алла бирсә. Хөрмәтле дуслар, озакламый Мөнирнең хәрәкәтләре кимиячәк, чөнки барысына да гаепле классик җырлар. Әйе. Күзләремне тутырып карап калам, син ерактан үтеп киткәндә, уныта алмыйм, бәгърем уныта алмыйм. Рәхмәт. Менә бу картина нинди фильмнан? Бу Слөкен парым. Берәр махсус цитата беләсеңме әлеге фильмнан? Бәлки җырны җырлап бирә аласың? Мне нравится, что я больна не вами. Менә шундый җыр. Бик әйбәт шундый җыр бар. Менә бу нинди фильмнан? Бу бит не. Операция түгел. Операция түгел бу. Не. Бу ниләр? Хәзер. Бу фильмны яңа елда күрсәтәләр. Әйе, күрсәтәләр хәзер. Зайки. Хәзер әйтәм. Мужиклар турында. Мужиклар икенче төрле ничек атала? Әйе, алар төрмәдән. Хатын-кызлар нәрсә дип әйтәләр теге мужикларга? Әгәр дә аларга ишек ачып бирсәләр. Сез настоящий. Джентльмен удачи. Әйе, менә шулай, әйе, дөрес. Шурик. Цитата хәтерлисеңме бу фильмнан? Кто хочет работать? Я. Еще кто-то хочет работать? Я. Да хватит, сколько можно. Кроме того. Я. Я, менә шулай. Бонни. Тоже Шурик бит инде. Экзаменны бирә. Экзамен биргән нәрсә әйбәт ул. Нишләп син чәчәк тагып килдең дигәч? Ул әйтә бит аны. Прием. Ответ номер 2. Экзамен для меня всегда праздник, профессор. Экзамен для меня всегда праздник. Әйтә ул, аннан соң хәтерләмим. Икенче билетны ала ул, хәтерлисеңме? Юк, хәтерләмим. Аңлашылды. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне
бәргәнсен тыйнақына итеп үткәреп әниемнең туган көне бүген ярар инде әни елама онытмадым ничек иде бары дим ярыр елмая бер саулама әниемнең туган көне бүген ярар инде әни елама онытмадым ничек иде бары дим ярыр елмая бер саулама Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә борчылмалы син болай да матур бик күлмәк кигән килештә әниемнең туган көне бүген ярар инде әни елама онытмадым ничек иде бары дим ярыр елмая бер саулама әниемнең туган көне бүген ярар инде әни елама онытмадым ничек иде бары дим ярыр елмая бер саулама Күчтәнечләр белән табын тулды куанычлар күбрәк ананда җаныбызга җылы кояш булып яшәми шулай һаманда әниемнең туган көне бүген ярар инде әни елама онытмадым ничек иде бары дим ярыр елмая бер саулама әниемнең туган көне бүген ярар инде әни елама онытмадым ничек иде бары дим ярыр елмая бер саулама Хөрмәтле әлегенә чыгыш ясап бетерде Сәгыйд Гыйбашев. Хәзер ул чыгачак безнең сәхнә артына һәм без аны шушы чыккан җирендә тотып аңа берничә кызыклы сорау бирәсебез килә. Сәгыйд Гыйбашев, исәнмесез? Исәнмесез. Ничек сезгә әлеге концерт? Бүген бик ошый, бик матур бара концерт. Миңа бигрәк тә ошый. Менә мин иң популяр сезнең ике җырыгызны беләм. Берсе әниемнең туган көне, икенчесе йолдызлар күп бик күп санасаң. Шуның кайсы популяррак? Мин уйлыйм инде яшьләргә йолдызлар күп. Олы яшьләргә әниемнең туган көне дип уйлыйм инде. Юк, әле мин сорардым берничә яшь җырчыдан, алар котлау җыры буларак бирәләр икән аны радиодан һаман сезнең әнигә багышланган җырыгызны. Әниемнең туган көненә шулай дөрес әйтәсез. Хәзер ул син сөйдән чибәр җыры бик азрак тынычланды. Ну, уйлыйм, тоже күтәрелеп китәр дип уйлыйм тагы. Ничә ел инде сәхнәдә? Мин укуны бетердем. Ничек дип әйтим инде? 98 елны. Вот где-то bir 14 ел инде сәхнәдә. 14 ел. Сез җыенасызмы үзегезнең 15 еллык иҗат кичәгезне оештырырга? Алла бирсә уйларым бар. Менә Әлмәт шәһәреннән башлыйм. Мин 15 апрельдә Әлмәттә була сольный концерт. Аннан соң Җәлилдә, 16-сы, 17-се Сарманда була. Үзегез кая яшисез? Мин үзем Казанда яшим, үз йортымда яшим. Аңлашылды. Менә бу кайсы фильмны? Бу Штирлицныкы бу. Фильм ничек атала? Ничек соң әле гел баштан чыкты бит әле. Вот гел резко гына әйттең әле син бу. Анысы нинди фильм? Бу шулык бу фильм. Нишли ул монда, ничек уйлыйсыз? Бу йоклап утыра мине узатканда. Разведчисаны. Насын белмим. Насын тоже белмим. Булар сезнең концертка баралар ахырсы. Шулаймыны, булар кемнәр су? Монсы? Бик хәтерләйм, шуда баштан чыкты бу фильмнар гел. Бу имтихан бирергә килә. Экзаменга имтихан бирә, наушник белән. Бир алам ул аны? Юк, куып чыгар аны. Ничек уйлыйсыз? Сезне шулай итеп фотосурәттән күрсәтсәләр, танымасалар, сез ничә регез? Мин бик нитәрим үземә, ну, шудларын бик начар дип. Рәхмәт, Сау булыгыз.
Хөрмәтле безнең каршыбызда Дәниф Шарафетдинов, мин хәтта аны янына үтеп киттем, мин аны танымадым. Чөнки ни өчен мин аны танымадым? Мин аны бераз оныта башлаганмын. Дәниф абый, сезне югалттылар дөресен генә әйткәндә, каясыз? Әйтеп бирегез әле миңа. Яршалыр шәһәрендә югалтмагыз мине. Яршалыр шәһәрендә менә инде хәзер 3 елга якын концертлар белән йөри башладым. Башладык дип сөйлим. Коллектив бар, Аллага шөкер. Үзебезнең регионда әле биякларга бик тә килеп чыккан юк. Шуңа күрә биякта мине бик белмиләр Казан ягында. Аның каравы без хәтерлибез сезнең популяр җырларыгызны, хәтта Хәния Фәрхи белән дуэтларыгызны. Менә бу дуэт әлегә һаман да үз көчендәме яисә инде бу элекке дә калдымы? Хәния Фәрхи белән хезмәттәшлек. Хезмәттәшлек элекке дә калдымы? Хәзерге дип кенә ул сорауга дөрес кенә җавап бирүгә бик авыр. Чөнки әгәр дә инде уртак берәр концертта чакырып җырлаталар икән, нигә ул җырны әле кире кабаттан җырланмаска? Чөнки халык күңеленә кирип калган җырлар. Мин үзем һәр вакытта әзер. Хәния ханым ничектер? Менә сезгә кайсы җырларны күбрәк башкарырга шәй? Ретро элеккегеме яисә хәзер заманчамы? Хәзер бит инде әзрәк кеше диско форматка да күчә башлый, әкренләп. Менә мәсәлән, Хәмдүнә Тимергалиева да хәтта дискотекаларда чыгыш ясый. Сезнең дискотекада чыгыш ясарга теләгегез бармы? Дискотекада чыгыш ясарга чакырып караганнар, мин үзем теләгем булмаганга микән, бәлкем мин ул җырларны инде минем башкаруым яшьләргә барып җитә алырлык түгел дәрәҗәдәдер, бәлкем шуңадыр. Шуңа күрә күпчелек үземнең күңелемә якын ретро җырларны түгел, әкрен салмак җырлар башкару җырлыйбыз. Кызу җырларында, сабан туйларда бит инде әкрен генә җырлап булмый, шуңа күрә кызуларын да җырлыйбыз. Чакырсалар, без әзер хәзер вакытта. Өйдән җибәрәләрме сез дискотекага менә? Әйтегез әле, яисә вакытында кайтмыйсың син барып җырма дип әйтәләрме? Мин мәктәптә укыган чагында да дискотекада йөргән булмады. Шуңа күрә бик тәртипле егет булып үстем. Әгәр дә инде тәртибем бәйбәт булса, чыгара торганнардыр. Тормыш иптәшеннән сорарга кирәк ансың. Айса без мөрәҗәгать итәбез. Дәниф Шарафетдиновның тормыш иптәше исеме ничек? Зәринә. Зәринә ханым, җибәрегез аны. Ул дискотекага барырга тиеш. Ул хәтта бала чагында да җырмаган бит анда. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Тәрәзәгә пәрдә күрмәле бер Керим даңлырына уралы Керфегеңдә төшми калган тамчы Камшының тузын аралап Тәрәзәңне ачып калдыр әле Назлы җилләр була бу дәрмен Юрганымны ачып иркәләрмен Ефәк тыламымны сүтәрмен Тәрәзәңне ачып калдыр әле Назлы җилләр була бу дәрмен Юрганымны ачып иркәләрмен Ефәк тыламымны сүтәрмен Бисмиллады бисіңе түшірсәң дә Шул сөзі белән үрсәң шәмеңә Уң фәрештәң булып қына килеп Соқланырмын балқыш тәмлеңә Тәрәзәңне ачып калдыр әле Назлы җилләр була бу дәрмен Юрганымны ачып иркәләрмен Ефәк толамыңны сүтәрмен Тәрәзәңне ачып калдыр әле Назлы җилләр була бу дәрмен Юрганымны ачып иркәләрмен Ефәк толамыңны сүтәрмен Тәрәзәңне шикләнмичә генә Ашып калдыр әле төнеңдә Сөю булып саркып сарылырмын Бәхет булып калыйм önеңдә Тәрәзәңне ашып калдыр әле Назлы җилләр була бу дәрмен Юрганымны ачып иркәләрмен
Ефәк толымыңны сүтәрмен Тәрәсәңне ашып калдыр әле Назлы җилләр булып үтәрмен Юрганымны ашып иркәләрмен Ефәк толымыңны сүтәрмен Юрганымны ашып иркәләрмен Ефәк толымыңны сүтәрмен Ефәк толымыңны сүтәрмен Ефәк толымыңны сүтәрмен Hörmətli dostlar, benim qarşımda legendar garmonchi ham jırçı Zakir Şahban ham jırçı ham muzikant meni hatta dürüstlab jiberdiler. Zakir Şahban hem onun ailesi, kızı, hem yine turmuş iptaşı alar tulu sastavda bugün kelgenler konsertga. Zakir abi, aytыңыз әле, oynuy hamanda barmaqlar talmaymy әле? Barmaqlar talmaymy, men özümni jırçı dep sanamadım. Umuman men özümni har vaqt jırçı ham muzikant dep aytırga qo'sham, ham ol şunlukta şolay da. Men özüm jırny başkaram gana tugul, hatta özüme akkompaniment uyushtiruvchi da özüm bo'lgach, şoňa ko'ra awırrak yük üstürep baram. Sizin buldummy şunday hallar garmonsiz gana çıkış yasaganıgız sahnaga çıkıp? Buldu mene bu yıl jaykini Yangasır telekompaniyası tarafından bir ayber uyushtirilgan edi mene şol universiadaga beýle bolarak mene şonda bayansız çıkıp bir çıkış yasadım. Kollarını koyarga bilmem men. Şoňa ko'ra. Alaysa barmaqlar Ayye barmaqlarni kollarını kisege tığayım mı barmaqlar bilen barmaqlar gelip oynap tura. Şoňa ko'ra bayandan başka çıkıны kerak dep sanamayım. Anlaşıldı. Yaňa jırlar ijat etirge jynasymmy әле? Yaňa jırlar men yaňa jırlarny bek sirek ijat etýär. Çünki benim köňülime uşy turgan jırlar bek sirek uçraştyrgaly. Mene özüňizniň populyar jırlar arasyndan iň ýaratyp başgargan ol nerse? Iň ýaratyp başgartyp turgan jyr ol alar köp. Mene bugünkü konsertde ýangıraşak jyr Zängertime. Zängertimeni jyrlaýaşaksy bugünmi? Gülşat Zaynaşownyň halyk tatar halyk kuyuna ijat etilgen iň matur jyrlarynyň birisi. Sizin bardygy neçe bayanıgız bar? Benim 2 bayanım var. Men bayanlarny kolleksiýalamym, olaryny jemim, onday maksat bilen mawukmym. Bayanlar sifatly eýbet bolarga tiýiş. Mene bu bayanga indi 4 ýyl bola, tugan günüme bile gitkenler jigitler, asıl jigitler. İtalya'dan bayanlar koyta başladı, yaxşı zatlı, sifatlı bayanlar koyta başladı. Allah'a şükür, bizning tatarca sanatında yaxşı kurallarda oynawçı muzikantlar köpeydi. Demek sahnede bugün çıkış yasaýaşak İtalyan hem tatar dueti. Hayır, mene şu skandalli, ataklı İtalya brendi mene bizning Tatarstan'a koyta başladı. Bizning Tatarstan bu ýaktan bay, Allah'a şükür, şakty gana köp kine muzikantlarda hazır zatlı kurallar. Biz sizning ruhsat bilen, sizning ailegiz bilen de aralaşyp alyk. Mene Gülüsa hanym aýtygysy bizge Zakir abi ol ýyş oýnaymy üýde bayanny. Benim kızım Alice, ol muzika mektebinde okuy. Gadi mektep bilen paralelni muzika mektebinde okuy, skripka dersleri ala. Muzika sirlerini öýrene, şunda ätisi bilen birge, skripka bilen, bayan bilen birge, muzika tilinde aýtkanda duet birge şigilleneler indiydi. Alice aýtali bizge, sen sahnaga çygasyň kelemi etiň ýanaşasyna? Jırlargamy ýa-ise oýnargamy? Oynarga. Oýnarga. Sen ýüzüň jyrlaýsyňmy? Yok. Sen neçençi sınıfta okuyorsun? Men 4-nji sınıfta okuyorum. Sen okuýşymy? Eger. Sen yaratgan fenin mektepde? Matematika bilen rus tili. Niçlep muzika dersi tugul? Bilmiyorum. Mektebine girip de arı muzika mektebine bektilep bütünley. Arı şuna göre muzika derslerinden yaltes kileydi biraz şuna göre de. Alaysa alma ağaçından yirak düşmegen sizning kızıgız da şulay bulaşak. Indi Allah berse ümitip edip kalabız muzikant hem jırçı belki. Yok, jırçı desimiz kelmey. Başka hünäriyesi bulur Allah berse. Gailede bir jırçı var, şul jitken dep bilim. Bulay özü için elbette muzika sirlerin bilүү bir kimge de maça etmey, bilsin, irensin, düşünsin, sahnenin oldun da ardın da bilip üstsin. Aysaytala, sen üskeç kim bulurga hyýallanasyn? Üskeç men bankir bolurga. Bankir bolurga? Ani işin? Bilmiyorum. Belki köp akşa bolsun işindir. Eger. Köp akşa bolsa sen nerse satyp alar ýan?
Әни әтиләргә булышыр идем. Булышыр идең. Менә шушындый мәрхәмәтле гаилә Закир Шахбан һәм аның тормыш иптәше һәм кызы. Бик зур рәхмәт аларга. Уңышлар сезгә. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Хөрмәтле дуслар, минем каршымда Илһам Шакиров җырлап бара. Ул әлегә күнегүләр ясый, җырлау күнегүләре. Без бераз гына тыңлап алыйк. Бүген шулай ук Илһам Шакиров чыгыш ясаячак. Бу инде әлеге концертны бизәп кенә түгел, бу концертның барлык көчен дә күрсәтәчәк. Илһам абыйның чыгышы. Çakırım yerine kildik biz Akkalı fakmının tabılğan şağı Akkalı fakmının tabılğan şağı Tuğanlarının sağınğan şağı Akkalı fakmının tabılğan şağı Tuğanlarının sağınğan şağı Jitmiş şakırımını yakın itip biz Bir kuruşlar için geldik biz Akkalı fakının tabılğan şağı Akkalı fakının tabılğan şağı Tuğanlarının sağınğan şağı Akkalı fakının tabılğan şağı Tuğanlarının sağınğan şağı Tuğanlarının sağınğan şağı Илһам абый, ТМ каналы. Ничек хәлләрегез? Как сказать? Төшендерсен. Бары тик дөресен генә безнең тамашачы кабул итә. Дөрес дип, аны бер кайшагында әйбәт дип йөрисең, кайшагында бу әйбәт мени соң дип тә шу зарланасың даимы. Шулай булгачлан, әгәр дә һәрмесе дә бер төрле булса, ул әйбәт тә булмас иде. Ул шаммашыйда. Бик әйбәт яшибез дигәч кеше, нинди кеше шансын инде. Неужели бу бер нәрсәдә кайгырмыйда, бер нәрсәдә яшәмида дип әйтерләр иде. Шуңа күрә төрле чаклар була. Кай чакта менә шулай дуслар килеп, дуслар белән үзеңнең каяларыңны бетерәсең. Кай чакта инде әллә кая шунда адашып дитеп Başarılıklarga kirip bizim şurada şöyle başladım türlü şak bulayım. Илһам абый, sizdə шундый теләк тумыймы, кай вакыт теге җырлар бит әле яшьләр бик
тиз ритмлы җырларны, силкенә. Менә шулай итеп, әйбәтле дә, дәртле итеп җырларга. Ничек менә аңламадым. Менә кай вакыт теге силкенә кай бер җырларга ярата. Аларның хәтта җырлары да теге ишетелеп бетми, ләкин теге биюләре бар. Шулай бии җырларга теләк уянмый кай вакыт. Юк, мен бии белмим дә, бии белмәгәч уянмый да инде, димме. Әлегә ул йоклый. Әлегә дип белмим, күргән микән әлегә микән. Шулай. Хавый, менә көн сайын сәхнәгә чыгасы киләме, яисә андый теләк ничек еш килә шундай сәхнәгә чыгасы килү ул постоянно булмый ул, име. Кайчакта инде нең булмый, теге хәлең булмый димәсәң, настроение дип әйтим, урысча әйтим инде. Настроение булмый, ул чакта инде җырлап торасы түгел. Шулай менә сезнең кебек дуслар килсә, әйбәт кешеләр килсә, җырлап та җибәрәсең. Әллә кайларга барып та киләсең, шулай булгачлан вакытына карап. Алайса без сезгә телибез әле озак еллар җырларга алга таба да. Һәм инде шушы кабатланмас моңыгыз белән безне сөендерергә. Теләгегез генә име, бик шатмын. Ләкин теләгегез шат булса әйбәт булыр, менә шунысы гына ярап бирәм, Аллам теләгегез әйбәт булсын. Тормыш карсын. Алла бирсә булыр дип без өмет итеп калабыз. Өметегез аклансын, яхшы булсын, яди. Исәнлек, саулык һәм күп чыгышлар. Күп чыгышлар, исәнлек, саулык, күп чыгышлар әйбәт булсын, менә күп булса да әйбәт булсын. Яхшы чыгышлар булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Исәнлектә күрешергә кадәр. Ярап. Хөрмәтле дуслар, легендар баянчы Ринат Валиев минем каршымда. Һәм мин аның телеэкраннардан балкып торган баяны. Менә бу баян турында дөресен әйткәндә, Ринат абый, әллә нинди сүзләр йөри, имеш ул миллион сум тора, имеш аны сез махсус каяндыр алып кайткансыз. Шын дөресе менә. Әйтеп бирегез әле безгә. Дөрес. Юк, аны дөрес әйткәндә менә шундый сүзләр йөри. Ул бит аңа электр керткән, име? Бүтән ул электризованный полностью. Бер ведущий әйткән иде, аңа газ белән су кертсәң полный яшәп була дип. Электр кертелгән, газ белән су кертсәң, юк, ул миллион сум тормый, конечно, дөрес әйткәндә. Бераз әзрәк. Ул менә мин алган вакытта ул менә бүгенге көне караганда миллионнан да күбрәк тора иде. Ул бер бүлмәле квартира суман сорый иде элек. Хәзер просто квартиралар бик кыйбатланды. Аның бәясе шулай калды. Бу баянны ипотекага алып була микән, ничек уйлыйсыз? Менә ул турыда уйлаган юк әле. Кара. Интересный мысль бу. Менә миңа һәр вакыт кызык, бу бит баян тавышы гына чыгармыйдыр. Шул. Менә әйттем бит, монда электр нәрсә кергән, теге синтезатор кергән монда. Монда скрипкалар, орган, флейта, гитара тавышлары белән уйнап була. Саксофон. Бер баяннан әллә ни кадәр инструмент тавышы чыгаймы? Шул, кызык. Димәк, сез алайса человек оркестр булып чыгасыз. Ну, шулай дип әйтсәгез, моторрак була инде. Ринат абый, кемгә, кайсы җырчыларга уйнавы җиңелрәк, рәхәтрәк һәм ничектер, менә бөтенсе бер төрле түгел бит, шулай бит. Ләкин шулай да менә кемгә яратасыз уйнарга? Менә җырчылар бит кайсылары эстрада көйләрен яраталар. Менә баянга уйнарга җиңел, кем халык көйләренә рәхәтләнеп җырлый торган, җырлый белгән җырчыларга. Аллага шөкер, хәзер күбесе татар халкын җырлый беләләр. Кайсы җырчының җырында баян тавышы ныграк кирәк, бәлки шунысы ошыйдыр. Ансы да шулай. Уяндыңмы, елмай, дүнне башла шулай, елмай үз-үзеңә, әйтәсе сүзеңә, тәрәзәдән кергән, өйне нурга төргән, һәр чак иске көнгә, сәлам биргән гөлгә, елмай, елмай, елмай,
башла шулай, елмай сәбәпсезгә, яхшы әйбәт сүзләр, табарсың һәр кемгә, бәхетлегә кемгә, олыга кешегә, җиде ят кешегә, еламай, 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 еламай. Уяндыңмы, елмай, түнне башла шулай, зилзиләләр тынар, чыксаң юлың уңар, авырлыклар арыр, башлаган эш барыр, бар дөньямны бизә, карап минем күзгә, елмай, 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 елмай. Хөрмәтле без тамаша залында бара, кызганнан кыза ретро җыр концерты. Хәзер инде тамашачы концерт кына карамый, ә минем уйлавымча безгә дә карый, чөнки минем янәшәмдә, әйтәм я кызлар карый, кем нинди шибәр блондиночка басып тора икән синең яныңда дип. Бу Сәнифә Рангулова, ул аның популяр җырын мин хәтерлим, җырлый ул кызлар перчатка түгел дип. Ни өчен кызлар бияләй түгел дип җырламыйсыз икән? Нигә җырлармы? Барсы да алда. Димәк, авторларга мөрәҗәгать итәбез сезнең белән, кызлар бияләй түгел дигән җырны язып бирсеннәр, име? Ярый, җырлыйм. Ә бүген сез нинди җырыгызны башкардыгыз? Бүген мин елмай җырын җырладым. Елмай җыры. Елмай. Елмаерга мәҗбүр иттегезме соң әлеге җыр ярдәмендә? Әйе. Мин әле сездә Мин беләсезме, бу җыр белән инде 20 ел. Мәҗбүр итәм кешене җырларга, әйтергә, елмаерга. Тагын бер сорау. Бүген сез кич белән нишлисез? Нәрсә бар? Берәр хәл бармы әле? Ну, берәр тәкъдим була, сезнең җавабыгыздан сораштырам. Кич, бүген бит менә кич концертта мин. Аңлашылды. Хөрмәтле беләсезме, эксклюзив кадр ни өчен? Чөнки артистларны күреп ияләнгәннәр сәхнәдә, ну хәзер инде күбрәк репортажлар башланды сәхнә артыннан да күрергә була. Ләкин менә ашап утырган җиреннән без инде беренчедән гафу үтенәбез, Ландыш, сезнең алда шулай бит. Ландыш, син шоколад яратасыңмы әле? Яратам. Үзең алганда яратасың, яисә кемдер син сыйлаганда яратасыңмы шоколадны? Ул бит икесе ике төрле була. Барыбер. Барыбер, име? Күреп торам, мин сөтләп чәй эчәсең, яисә кахвамы? Сөтләп чәй. Сөтле чәй, синең яраткан ичемлегең. Минем яраткан ичемлегем. Сөтле чәй. Аңлашылды. Бу якка басыйк әле без. Так, менә шулай. Гадәттә гастрольдә йөргәндә нәрсә ашарга туры килә? Нәрсә бар шунымы, яисә син үзең белән алып киләсеңме ашарга? Юк, үзем белән алып килмим. Нәрсә бар шуны? Бер нәрсә дә булмаса, ничисең аннары? Кайсы бер Юк, кайсы бер кешенең менә ашамаса бик каты ачуы чыга башлый. Нервлана башлый. Синдә бу күренәме? Нормально. Юк, күренмәм инде. Алайса син шыдам һәм түзем кешеме? Бик түземле. Ничек сиңа бүгенге ретро концерт менә син бит заманча диско форматта җырлар җырлыйсың. Ретро җырларны монда тамашачы әле күрәсез әле әбиләр, бабайлар, аларга ничек син тәкъдим итәсең бүген үзеңнең чыгышыңны? Минем әби белән бабайларда тыңлаучыларым бар, шуңа күрә син алай диме? Мине яшьләр генә тыңлый дип әйтәсең киләме? Син чакырасың киләме? Әбиләрне, бабайларны да дискотекага менә син чыгыш ясаганда, син бит менә күбрәк дискотекаларда да чыгыш ясыйсың дип әйтим. Киләләр кайбер кешеләр. Әбиләр дә килә, бабайлар да килә, апалар да, абыйлар да. Шуңа күрә һәрбер тамашачының үзенең җырчысы, яраткан җырчысы. Шуңа күрә миңа калса күргәннәрем бар. Хөрмәтле, без хәзер барыбыз да җыелып тәмләп чәй ичәбез. Ландышка зур рәхмәт. Рәхмәт. Ярыйдыр бит? Шоколадны алсаң. Ярый. Яхшы, рәхмәт. Хөрмәтле, ретро җыр концертының иң күңелле моментлары булды бүген шоу без тапшыруында. Сезнең белән булды мин Ильяс Газизов. Очрашканга кадәр. Пока.